Әйтәле, дустым, дәүскәч син кем булырга телисең? Минем машина йөртүчедә буласы килә. Кайвакыт матур өйләр дә төзисем килә. Әле тагын кешеләрне даулыйсым да килә. Һөнәрләр бик күп шул. Кайсын сайларга белмисең. Ә мин сине һөнәрләр иленә сәяхәткә чакырам. Тагын нинди һөнәр ияләре бар икән? Әйдә, бергәләп күзәтик әле. Я, әйтеп кара, бу һөнәр иясе сиңа танышмы? Әйе. Төзүче. Афәрин. Ә монысы? Летчик. Әйе, татарча очучы дибез. Кабатла. Очучы. Дөрес. Ә бу кем? Тегүче. Дөрес. Монысы сиңа таныш инде. Шулай бит? Әйе, бу табиб. Ул кешеләрне дәвалый. Искиткеч. Ә тәмле ризыклар пешерүче кем була? Повар. Әйе, татарча пешекче. Кабатла. Пешекче. Афәрин. Ә монысы? Беләм, бу укытучы апа. Мин үзебезнең апаны хөрмәт итәм. Афәрин, рәхмәт сиңа. Бу һөнәр иясе сиңа танышмы? Әйе, ул бухгалтер. Нәкъ шулай. Татарча хисапчы. Кабатла. Хисапчы. Искиткеч. Ә монысы? Сатучы. Ул кибеттә сата. Нәкъ шулай. Ә бу һөнәр иясе сиңа танышмы? Ул әкиятләр, хикәяләр яза. Нәкъ шулай. Андый һөнәр ияләренә язучы дибез. Алар китапларда яза. Ә монысы? Тракторчы. Дөрес. Афәрин, дустым.